Hayırlı kеш, hürmetli televizor kardeşler, Müslüm Televizyonisi özünün tapşırıların başlay. Haberler çıkarılışı bilen studiyada men Liliya Şaymiyeva. Bulgan vakıйгалар turunda kıskaça. Bıyılgı kış qorlı buldu. Şuna beyli yozgı qor sularının da көп болашағы холықны соғайтты. Бәхетке басуларда қор экрен еріді. Су негізде туфраққа сіңіп барды. Нәтижеде жерлігімізде тұрақ секторға зиян кетірілік йозғы тошы күзетілмеді. Елға көллерде де су орты көтерілмеді. Шулық вақытта социал шелтерлерде Сикия олын су басқан деген хабар таралып, массы көлем мәгълүмат чаралары үшін озық болды. Әлеге хабар дөреслеккә туры келеме? Бүгін ауыл нишек яшый? Бу сұрауларға коллегаларыбыз ошықлы кіртті. Müslim районының Сикия ауылы су астында қалған. Әлеге хабарны телеграм-каналлар, инстаграм аккаунтлар, электрон газеталар, телеканаллар қупырта бастырып шығарды. Хич күтмәгәндә күн геройларына әверелгән Сикия ауылы халкының гына әлеге сенсацион яңалыкка исе китми кебек. Bu anı buğaş neşen yıllarını buğanları meken, onu 72'lerde meken. Ondan bir yıl buldu endi oluşlay ne? Kubrak soğuk. Bir yıl bana remonttan soň şulay yılda endi ne jagyndan. Mında köp kilebet su nese, jela qarsolar şulay. Ауылға қорқынышты болма? Жок, ауылга инде бул Сикия ауылы bir коркунучтай бар. Бұл буаны енді бізде ремонтладылар яңағына, һәм бик көп су жейді ол. Нешлеп шулай болғандыр? Ортағырақ көп. Онда бик зотлы үйлер бар еді, олар су астында қалдылар енді. Оларға да көп зиян келгендір. Ол yol yurты базы кебек еді. Жай күні онда yol итәләр енді. Yol итәргә киләләр. Онда енді шул гына җиләк болыннары оста калмасын иде. Yol итә торган урыннар суы билгеле бер югарылыкта гына турса, электр кебек әйбәтрәк булыр иде инде. Хактан да басулардан төшкән Сикия елгасыннан килгән язгы су буаның суын нык кына арттырган быел. Нәтиҗәдә кайчандыр буага якын гына урында төзелгән ял йортыда, андагы мунча һәм беседкада су астында калган. Татарстан Республикасы гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Мөслим бүлеге белгечләре урында булып барлыкка килгән хәлгә ачыклык кертте. Безнең Сикияның буасында капиталь ремонт эшләре башкарылды. Капиталь ремонт эше башкарылганчы, буаның безнең уровене астарагы. Аста булган чиракта бу йортларга берсенә дә су килмейди. Хәзерге көндә бу буа безнең тулды, но буа тулса да анда язгы ташу сулары белән һәм Сикия елгасына килгән сулар белән ул тулып тора. Буаның аста донникларда и переливной неләреннән су агып тора безнең. Мелиорация Мөслим предприятиесе белгечләре капиталь ремонттан соң буаның су сыйдырышлылыгы күпкә артып 2 миллион 100 мең кубометрга җитте дип белдерә. Бу исә законсыз нигездә төзелгән ял базасындагы биналарның җәй көннәрендә дә су астында калу ихтималын искәртә. Аның каравы авыл халкы да, белгечләр дә Сикия авылына куркыныч янамавын әйтә. Безнең Юоса Сикия авылындагы туручы йортларга бернинди куркынычсызлык юк. Алар безнең йортлар суның үстәрәк торалар, тавылырак урында дип әйтергә кирәк була. Буадан су ныклап киткән чиракта да ул тоже бернинди безнең куркынычсызлыклар ясамый. Авылның кырында Чокырлы Руслы дигән бер урыны бар, су үтә торган юллары бар. Аңлашылганча Сикия авылында яшәүчеләргә буа бернинди дә куркыныч тудырмый, хәтта буаның суы ныклап киткән чиракта да. Әлфинур Нугманова, Динар Минхажев, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Узган атнада авыл хуҗалыгы формированиеларының язгы кыр эшләренә әзерлеген билгеләү буенча комиссия эшләде. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе белгечләреннән торган комиссияны Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының агро-сәнәгать комплексының инженер-техник тәэмин итү бүлеге белгече Илнур Гарипов җитәкләде. Теманың дәвамы алдагы репортажда. Белгечләр быел язгы кыр эшләренең шактый соңаруын әйтә. Шуңа да чәчү кампаниясын кыска срокта төгәлләү өчен бөтен көчне куеп эшләргә туры киләчәк дип искәртә алар. Бүген һәр кайда техника кырга чыгарга әзер булырга тиеш. Тагылма коралларның агрегатлаштырылып куелуы, тракторларның 2 сменада эшләрлек итеп, механизаторлар белән тәэмин ителүе шарт. Техникалар әзер, бу мөмкин чыгып китергәдер. Шуңа инде кыска срокларда эшне оештырып, 2 сменада эшләргә кирәк инде тиз генә, дымдар киткәнче, югалганчы. Моның өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Механизаторлар 2 сменада комплектлаштырылган, ашламалар кайткан, семиналар инде бүген көндә
Яңа 1200 тонна югары продукциялы семенар кайтты. Баш тырма белән чыгам 22 метрлы менә тора. Аннан чәчкеч яңа агрегат хорыш кайтты. Шуның белән чәчәбез. Озак еллар эшлисең бит инде механизатор булып, быелгы яз ничегрәк килә? Соңарды инде, соңарып килә. Белеп тора. Ул 22ләргә китсә уже җир хатачак бит инде. Өлгереп булмаса. Комиссия членнары беренче чиратта техника һәм тагылма коралларының кыр эшләренә әзерлек дәрәҗәсен тикшерде. Шул ук вакытта чәчүлек ырлык, минераль ашлама, ягулык белән тәэмин ителешне дә бәяләде. Агрофирмаларның техника паркы быел да яңарыш кичерә. Тракторларга техник карау үткәрелгән, чәчү комплекслары таккан куәтле тракторлар менә кырга чыгып китәр кебек. Узган елга караганда быел соңгарак калып киләйин. Но табигать бары үзенекен итәр, көне уже аны Көннәр жылынып китсә, басулар тиз җирләр дибез, уже озакламый шушы көннәрдә уже кырышлары башлыйсы буладыр дип уйлыйм. Ашламалар белән тулысынча обеспечение, менә семинарлар полностью әзерләнеп, менә хәзер бу көндә агулау эшләре бара. 5000 Xerion класс тракторы, 12 метрлы чәчкеч белән, анкерный. Шул чәчкечләр әзер инде, запчастар кайтты, бара әйбер дә бар. Көннәрнең әйберләнүгенә кирәк. Белгечләр авыл хуҗалыгы машиналарының техник карау узу-узмавына да игътибар итте. Агрегатларның янгын сүндерү җайланмалары, аптечкалар белән тәэмин ителеше, механизаторларның медицина күзәтүе узуы да исәпкә алынды. Тракторларны кабызып та карадылар. Хезмәт куркынычсызлыгы таләпләре тагын бер кат искә төшерелде. Без бүген булдык Ратный края хуҗалыгында, анда менә бик күп техниканы менә соңгы бер елда яңартканнар. Анда бик күп пассивный комплекслар алганнар, тракторлар, жер эшкәртү агрегатларын алганнар. Менә безнең инде Август Мөслим хуҗалыгы биргәнегезчә инде ул безнең менә шушы югары игәрлекле техника белән эшли. Менә техникалары, тракторлары, чәчү агрегатлары зур. Комиссия тикшерүе нәтиҗәләре буенча Август Мөслим агрофермасына беренче урын бирелде. Икенче урында Исламов һәм Әюпов крестьян фермер хуҗалыклары. Башка авыл хуҗалыгы формированиеларының да язгы кыр эшләренә әзерлеге уңай бәяләнде. Әлфинур Нугманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бу атнада агрофермаларда язгы кыр эшләренә старт берилде. Август Мөслим агрофермасында уҗым басуларына ошлама кертү бара. Бу чара 2900 гектарга якын мәйданда башкарылды. Туганьяк агрофермасында күп еллык үлән басуларын һәм уҗымны тукландыру бара. Агрофермада барлыгы 800 гектардан артык мәйданда ошлама кертелде. Намус агрофермасында да беренче агрегатлар кырга чыкты. Биредә 510 гектарда көзге культуралар тукландырылды. Мизгил яшәр үзәгендә Татарстан Халыклар Ассамблеясының Мөслимдәге вәкиллегенең җыелышы узды. Анда узган елдагы эшчәнлеккә анализ ясалды һәм агымдагы елга бурычлар билгеләнде. Вәкиллек җирлегебездә яшәүчеләрнең милләт буларак сакланып калуына, милләт ара татулыкны тагын да ныгытуга юнәлдерелгән эш алып бара. Бүгенге көндә районда 20дән артык милләт вәкиле яши. Татарстан Халыклар Ассамблеясының Мөслим районында вәкиллеге ачылу, ул безнең районыбызда яшәүче милләтләрнең үсеше өчен хезмәт итә. Бу үсеш милли йолаларны үстерү, мәдәниятне үстерү, телне саклау, гореф-гадәтләрен, традицияләрен дәвам итү, аларны яшь буынга бирү. Менә бүген шундый күркәм чара, һәм шушы чара нәтиҗәсендә без күрәбез, халыклар үзләренең милләтләренә битараф түгел. Кеше үзенең телен, үз халкының традицияларын кадерләп, барлап яшәгәндә генә милләт буларак сакланып кала ала. Җирлегебездә керәшен булсынмы ул Азәрбайҗанмы, Әрмәнме, һәркем үз динен, үз телен, үзенең гореф-гадәтен күз карасыдай саклап яши. Дуслык күпере киләчәктә дә өзелмәсен иде. Мөслимбездә халыклар бердәм һәм тату яшиләр. Шушы халыклар дуслыгы ассамблеясы үзенең эшен үз дәрәҗәсендә алып барганга, бәлкем ул шулайдыр инде. Толерант безнең мөслим халкы бер-берсенә ярдәм итеп тора. Төрле милләтләр дус, тату аралашып яшибез бит инде. Менә музейга да бик күп киләләр. Һәм инде һәрберсе үзенең милләт культурасын аңлатырга тырыша, менә безгә дә сөйләргә тырыша. Алар һәрберсенең үзләренә күргәзмәдә сорыйлар әле алар. Халыклар дуслыгы ул безнең өчен дә бик мөһим, чөнки без мәгълүм учреждениелар җитәк. Мәгълүм учреждениелар бергә эшләүче кешеләр буларак, без моны үзебезнең төп эшчәнлекләребез берсе итеп куябыз. Һәм инде үзебезнең тәрбия сәгатьләрендә дә балаларга толерантлык, халыкларның гореф-гадәтләре, дус булып яшәүләрен
алга күрсәтеп, аларда менә шушы рухталарын тәрбияләргә тырышабыз. Коллегия түгәрәк өстәл артында узды. Рушад Солтанов вәкиллекнең үткән елдагы эшчәнлеге белән таныштырды. Рус Маври Крашин милли мәдәни оешмаларының җирлектәге вәкилләре җитәкчеләре Галина Светлякова, Әнисә Изибаева, Галина Романова милләтләр дуслыгының бүгенге көндә дә актуаль булуы хакында сөйләде. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Балаларның сәләтен кечкенәдән үстерү, буш вакытларын файдалы үткәрү өчен мөмкинлекләр бик күп бүген. Техник түгәрәкләр, сәнгать юнәлешендәгеләре, кул эшләре түгәрәкләре. Метрей башлангыч мәктәбендә исә балалар мультфильм төшерергә өйрәнәләр. Метрей башлангыч мәктәбендә үз инициативалары белән оештырганнар түгәрәкләрне. Балалар бакчасында күбәләк, башлангыч классларда шатлык театры эшли. Аларны мәктәп директоры Синара Яббарова җитәкли, район республика конкурсларында җиңүләр яулый алар. Башлангыч мәктәпкә инде ни кызганыч түгәрәкләр бирелми. Ләкин менә минем үземнең фикерем инде авыл баласының да нинди дә булса түгәрәктә шөгыльләнәсе, сәләтен үстерәсе килә. Шуңа күрә киләчәктә менә шушы мәктәптән эшләр үзәгеме, сәнгать мәктәбеме, безнең мәктәптә дә шушындый филиалларын ачып эшләсә әйбәт булыр иде дигән теләктә инде мин. Мәктәптә 4нче ел инде фантазия студиясында мультфильмнар төшерәләр. Аларның даны еракларга таралган. Республика күләм бәйгеләрдә яулаган җиңүләре генә дә 20дән артып киткән. Республика күләм үтә торган 10нчы муза, балалар планетасы кебек конкурсларда актив катнашабыз һәм 3 ел дәврендә инде безнең 20гә якын республика урыныбыз бар. Быел Татарстанда туган телләр һәм халыклар дуслыгы елы кысаларында үткәрелүче Милли мультфест конкурсында эшләребезне җибәрдек. 3 эшебез финалга узды. Гади фотоаппарат, кәрәзле телефон һәм компьютер ярдәмендә дә мавыктыргыч мультфильмнар төшерә алар. Балалар геройларны да, сюжет өчен башка кирәк-яракларны да пластилиннан әвәләп ясый. Мин мультфильмлар төшерергә яратам. Аның өчен пластилиннан фигуралар әвәләргә кирәк. Аларны фонга куеп, фотографияга төшерәбез. Компьютерда фотографияларны җыеп, тавыш яздырабыз. Материал техник базабызга килгәндә, безнең бернинди дә махсус аппаратурабыз юк. Без инде үз инициативабызга нигезләнеп, гапади фотоаппаратка, гапади телефон камерасына төшерәбез. Бу инде әлбәттә безнең эшебезнең сыйфатына тәэсир итә. Профессиональ аппаратура белән тәэмин ителгән студиялар белән конкурсларда бергә катнашуыбызны исәпкә алсак, һәм инде призлы урыннарыбыз барлыгында уйласак, безнең өчен бу бик зур күрсәткеч. Әзер геройларны тигез өстлеккә урнаштырып, артка тиешле фон куялар. Бер мультфильмга 4-5 төрле фон әзерлиләр икән. Фигураларны кадрга гади фотоаппарат ярдәмендә төшерәләр. 1 секундлык кадр өчен генә дә геройны 12-15 тапкыр хәрәкәтләндерергә туры килә. Мультфильмны компьютерда монтажлыйлар. Катлаулы процесс булганлыктан анысын Рәүлә ханым үзе башкара, ә тавышны балалар яздыра. Мин фантазия түгәрәгенә 4 ел йөрим. Мультфильм эшләнеп беткәч, тавыш яздыру миңа йөкләнә. Әйдә футбол уйныйбыз. Әйдә. Ой-ой-ой, тубым тәгәрәп китте. Хәзер алып бирәм мин аны. Барманда. Без бик юка. Күмәк хезмәтнең җимеше дә татлы. Балалар үзләре иҗат иткән фильмнарны экраннан бик яратып карыйлар. Ә инде конкурсларда җиңү аларны яңа эшләргә рухландыра. Әлфинур Нугманова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Мәктәпләрдә хәзер проектлар эшләү, проектлар яклау дигән яңа мода керде. Төрле проект саларында укучылар үзләренең эшчәнлекләрен тормышка ашыралар. Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә Мөслим ышканнары проект эшләп килә. Мәктәпнең 8нче А сыйныфы укучылары проект кысаларында эшмәкәрлек юнәлешенә өстенлек биргән. Узган җомгада кызлар эшпишмак пешерде. Моңа кадәр алар кыстыбый, вак-бәлеш, гөбәдия, тәбикмәк тә пешереп караган булганнар. Мин кичкенәдән ашарга пешерергә яратам. Әни белән гел вак-бәлешләр, кыстыбылар пешерә идек. Бик яратып пешерәм, тәмле чыга. Мин бәләкәй чактан ашарга пешерергә өйрәндем. 7 яшьтә ашарга пешерергә өйрәндем. Әни белән бергәләп бәлешләр, эшпишмаклар пешердек. Без түгәрәктә өстәл сервировкалау, кыстыбый, вак-бәлеш, төрле милли ризыклар пешерергә өйрәнәбез. Һәрбер хатын-кыз ашарга пешерергә белергә тиеш. Без бу һөнәргә 8нче класстан өйрәнә башладык. Бүгенге көнгә без шушы түгәрәгебездә бик күп ризыклар пешердек.
Кызлар мәктәп ашханәсендә үтүче түгәрәккә атнаның һәр җомгасында йөри. Бигрәк тә татар халкының милли ризыкларын бик яратып пешерәләр. Белмәгәннәрен өйрәнәләр. Пешерергә шактый катлаулы тыелган гөбәдигә, бәрәңге белән отбивнойларны да бик тәмле итеп әзерләргә өйрәнгәннәр. Кызлар арасында бик уңганнары бар, белмәгәннәре дә бар, ләкин алар инде үзләре теләп бу түгәрәккә йөриләр. Һәрбер эшне осталык белән башкарырга тырышалар. Мин аларның эшләренә карап кай вакыт инде сокланып та куям, бик уста башкаручыларына инде. Ләкин һәрбер әйберне без бергәләп өйрәнәбез. Үзләре дә телиләр инде, күп әйберләр пешерергә өйрәндек һәм алар аны өйләрендә дә пешереп карыйлар. Икенче көнне килгәч инде без өйдә пешереп карадык дип хәбәр итәләр инде. Укучыларга пешеренү өчен мәктәп ашханәсендә бөтен мөмкинлекләр дә бар. Ремонттан соң өр-яңа газ плитәләре, мичләр урнаштырылган. Түгәрәккә йөрүче кызларның күбесе киләчәктә үз эшләрен ачарга, аш-су өлкәсендә эшмәкәрлек белән шөгыльләнергә планлаштыра. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Хәзергә шулар, мин Лилия Шәймиева сезнең белән саубулашам. Реклама блогыннан соң игътибарыгызга Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңаеннан тел булса, милләт тә яшәр дип исемләнгән тапшыру тәкъдим итәбез. Знакомый звук? Большая перемена снова в деле. Помнишь, что было в прошлом году? В этом еще круче. 12 направлений, где ты можешь проявить себя. А вот что тебя ждет. Путешествие мечты, обучение в лучших российских вузах, призы для твоих учителей и целый 1 000 000 рублей. Дело за тобой. Заходи на наш сайт. Большая перемена началась. Казанский федеральный университет совместно с комиссией при президенте Республики Татарстан по вопросам сохранения и развития татарского языка проводит бесплатные курсы татарского языка для всех желающих. Курсы будут проходить в Казани, Елабуге и Набережных Челнах с февраля по май 2021 года. Более подробную информацию можно получить на сайте Казанского федерального университета. 0+. Татар теле республиканың дәүләт теле. Таралышы буенча Россиядә 2нче урында тора. ЮНЕСКО тарафыннан халыкара аралашу теле дип табылган 14 телнең берсе дә ул. Телебез бүген ни хәлдә? Ана теле укытучыларын ниләр борчыйсың? Hozirgi zamon chirim ekan endi narsa bik burşuy. Bizning bolalar rus tilində сөйләшә. Hozir менә балалар бакчасында rus tilində сөйләшә, мәктәпләргә 1нче классга киләләр. Rusça сөйләшә балаларыбыз. Менә бу безнең иң авырткан җиребез иде. Бәләкәй чагымнан ук татар сөйләмен ишетеп, шул даирәдә үскән бала беренче русча сөйләшә алмый. Менә әти, әни иң беренче чиратта баласы белән татарча сөйләшергә тиеш. Шөгыльләрдә, менә уртак эшләрдә татар сөйләме өстенлек итәргә тиеш. Бала һәр вакыт татар сөйләме ишетелгән даирәдә тәрбияләнергә тиеш. Бигрәк тә 6-7 яшькә кадәр.
Ана теле укытучылары балалар бакчасында, мәктәпнең башлангыч звеносында укыту тәрбия процессы татар телендә алып барылырга тиеш дип саный. Район җитәкчелегенең фикере дә моңа аваздаш. Әгәр дә без шушы балалар бакчасында мәктәпнең 4нче классына хәтлек, 4-5нче классына хәтлек татар баласына үз теленең әдәбиятының, теленең матурлыгын, аңа мәхәббәтен тудыра алсак, калганы җәмгыятьтән тора. Җәмгыять тәрбияләп бетерәме? Әгәр дә аныңчы Аллаһның рәхмәте белән шул ук үзебезнең телевидение, радио, башка төрле программаларда яхшы мультфильмнар, яхшы кинолар, яхшы пьесалар, яхшы китаплар чыгып без аны җиткерәсәк, бала үзләнүдә бара. Безгә ничек кенә булса да, менә кече яшьтә балаларга салырга кирәк, әлбәттә, үз ана теленә мәхәббәт, нәфрәт түгел. Менә шушы әлбәттә безнең максат. Туган телдә аралашуга, ул гына да түгел, телне тирәнтен өйрәнүгә балаларыбыз ничек карыйсың? Аларның фикерен тыңлыйк. Татар теле ул безнең иң электән үк килгән телебез, һәм без аны сакларга тиеш, һәм ул телне югалтмаска тырышырга тиешбез. Әлбәттә, минем дусларымда бар русча сөйләшә торган кешеләр, мин алар белән русча сөйләшәм, ләкин аларны татарча сөйләшергә өйрәтәм. Телләргә мөнәсәбәт безнең иң әйбәт дип уйлыйм. Безнең класста чөнки без татар телендә күбрәк сөйләшергә тырышабыз һәм рус алымалы сүзләрне кыстырмаска тырышабыз. Мин үзем туган телне яклыйм һәм саклыйм дип әйтә алам. Мин үзем республика олимпиадасында татар теле буенча урын алып, халыкара олимпиадага үттем. Ана телен әнә шулай халыкара фән олимпиадаларында катнашырлык дәрәҗәдә өйрәнү хуплауга лаек әлбәттә. Башка милләттән булган балаларның да татар теленә мөнәсәбәте сокландыра. Интернациональ мәктәп саналган Мөслим лицее мисалында бу аеруча ачык күренә. 2 ел подряд мин призер булам. Миңа призер булу бик ошый, чөнки ул миңа бик горурлы. Һәм теге елда мин үзем белмәдем шундый важный олимпиада, һәм бу елда мин уже бик нык тырыштым. Безнең мәктәбездә төрле милләт балалары укый. Азәрбайҗан, әрмән, марый һәм башка милләт балалары да белем ала. Аларның инде безнең татар теленә аларның мөнәсәбәтләре шул хәтле яхшы. Бик күп бәйгеләрдә алар урын алалар. Һәм инде аларның үз ана телләрен үстерү юнәлешендә дә без инде тырышабыз. Беренче карашка барда алда гел кебек күренсә дә, телебезнең киләчәк язмышы уйланырга этәрә. Мәктәпләрнең укыту программасында татар теле дәресләрен кыскартуның тискәре йогынтысы бүген бигрәк тә мөгаллимнәрне һәм тел сагында торучы әдипләрне борчый. Алар бала мәктәпне тәмамлаганда татар теленнән имтихан бирергә тиеш дигән фикердә. Biz yaş vakitte okuta başlayan şurada tatar tili, hazır indi ana tili diye batıyız. O dersler otnağa 6 kireydi. Hazırki vakitte biz 3 derske kaldık. Benim fikrim, eğer mümkün bulsa derslerini toğunda kuvvetip bulmaz mıken, şunday joy tabıp bulmaz mıken, balalarga devlet imtihanlarını bildirsek bir yaxşı bulur idi. Kumatlı bulay söyleş birsek de bizning imtihan biriga teyish edebiyatdan tatar tilinden balalar. Bizi yığa kirmesin. Bala okuyacak. Bir uylaganda tatar tili edebiyatı boyunca bizim balalar orta bilimde almayı degen söz bu. Mene bu bik ciddi mesele. Mene şu şey bir hal iterek gerek. Ата-бабаларыбыздан мирас булып калган иң зур байлык туган телебезне саклыйк. Тел исән булса, милләт тә яшәр. Халкыбызның гореф-гадәтләрен, рухи кыйммәтләрен киләчәк буыннарга тапшыра да алырбыз. Әлфинур Ногманова, Динар Минхажев, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله محمد وأصحابه أجمعين الحمد لله Allah'ın rahmeti bilen mene indi birgeleşip Ramazan ayına da kirəbiz inşallah. Nəsəsin ol Ramazan ayı? Nindisən anın fazilətligi
һәм ничек безгә уздырырга соң ошбу елга бер генә килә торган Рамазан ае? Менә бу сораулар әлбәттә ки һәрберебезнең дә борчый, һәм менә бу сораулар әлбәттә ки без үзебезгә менә шушы Рамазан ае алдыннан бигрәк тә иртәрәк иттереп үзебезгә ошбу сорауларны бирергә тиешбез. Аллаһы Тәала үзенең Коръәни Кәримендә әйтә, Бақара сүрәсендә: "Шахру Рамазан аллазии унзила фийхи ал-Qur'ан, худан лин-наси ва баййинатин минал-худа вал-фурқан." Рамазан ае ул шушы ай, кайсысында Аллаһы Тәала Коръәни Кәримне иңдерде. Һәм Коръәни Кәрим ул шушы китап, кайсысын белән без кулланабыз, һәм кайсысы безгә туры юлны күрсәтүче, һәм кайсысы хәерле юлны һәм хәерсез юлдан айырып күрсәтүче китап, ул да исә Коръәни Кәрим китабы. Һәм менә шул нисбәттән Аллаһ Субханаһу ва Тәала Рамазан аен зурлады шушы айда Коръәни Кәрим иңгән сәбәпле. Коръәни Кәрим китабы ул бит безнең иң әүвәлге булган һәм асыл булган китабыбыз. Кайсысын без укыйбыз, кайсысын без үзебезнең тормышыбызга кертеп, кулланып яшәргә тырышабыз. Һәм Аллаһы Тәала шуның эчендә 12 айның берсен улуглады, Рамазан дип атады, һәм шушы Рамазан аенда без әле шулай ук аның фазиләтлеген аңлагач, һәм аның дәрәҗәсен аңлагач бүтән айлардан без ураза тотабыз. Нинди фазиләтле Рамазан ае? Беренчесе әйтеп китек, ул да исә Коръәни Кәрим иңгән ае. Икенче фазиләт Аллаһы Тәала шул нисбәттән Рамазан аенда безләргә җәннәт ишекләрен ачып куя. Аллаһы Тәала шушы Рамазан аенда шайтанны һәм барлык шайтаннарны көчлеләрен богаулый. Кем өчен? Безнең өчен. Без менә шушы айны хәерле рәвештә, бәрәкәтле рәвештә уздырыр өчен, үзенә күрә бер җиңеллек булсын өчен һәм җәннәткә омтылыр өчен Аллаһы Субханаһу ва Тәала безгә менә шушындый форсат бирә, мөмкинчелек бирә үзенең рәхмәте белән. Һәм без моны аңлап, кабул итәргә тырышырга тиеш булабыз, җәмәгать. Бу бит Аллаһы Тәаланың безгә бүләге. Кайчан без тормышып, үзебезнең тормышыбызда шулай бит инде, чабабыз, йөгерәбез, дөнья, мәшәкать, гаилә, эш, һәм Аллаһы Тәала шушы елда бер тапкыр бирә безгә шушындый фазиләтлелек, һәм елга бер тапкыр безгә әйтә, менә шушы ай буе тырышыгыз, һәм сезгә фарыз кылынды, ничек фарыз кылынды сезгә кадәр булган кавымнарга ураза тоту дип Аллаһы Тәала мөрәҗәгать итә безгә. Ни өчен кирәк соң ул безгә? Һәм ни өчен соң Аллаһы Тәала безгә бирә шушындый форсат? Аллаһ Тәала һәрберебезгә дә калып бирде. Һәрберебезгә дә бирде шушындый сыйфат, ару дигән сыйфат. Шулай бит. Без арыйбыз, уйланабыз, төрле мәшәкатьләр белән шушы дөньяга басабыз. Һәм менә шушы айны инде Аллаһы Тәала безгә бирде үзенең рәхмәте илә, ул да исә әзрәк шунда чистарыныр өчен. Әзрәк үзебезнең гамәлләребезгә карар өчен, әзрәк үзебезнең бәлкем мәгъишәтебезне, тормышыбызны үзгәртер өчен, уйланыр өчен, калепләребезне чистартыр өчен Аллаһы Тәала бирде безгә шушы айны. Һәм шуның өчен җәмәгать Аллаһы Тәала һәр барчамызга да булдырылган кадәр иң хәерлесе ай буе ураза тотырга, һәм шушы айларны ифтарлар кылдырырга, шушы айларны күбрәк изгелекләр кылырга, һәм шушы айны күбрәк Аллаһы Тәаләгә якыная торган, һәм Аллаһы Тәаләнең ризалыгына ирешә торган гамәлләрне кылырга, эшләргә тырышык, җәмәгать. Субханакаллаһумма бихамди, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейһи.